Әгъуду биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, безне юктан бар итеп, безгә гомер биреп, безне тәүфыйк һидаят юлында йөрткән Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә барча хәмд сәнәләребез булсын. Аның сөекле пәйгамбәре, соңгы пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә йөрәк түләребездән чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнәребез барып ирешсен. Аллаһ Тәгалә җума көннәребезне мөбарәк кылсын. Нинди изге теләкләребез, мурат максатлар булса, шуларга ирешергә насыйп булсын. Шу гомерләребезне иман белән яшәп, иман белән Аллаһ хузурына килергә насыйп итсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген инде сөйләшеп китербез Алла бирса ахират турында. Безнең Рамазан ае җитә, тиздән Алла бирса, шуңа күрә дә ахиратны искә төшереп, шулай бит ахират турында ниятләребезне яңартып, һәм дә ки ахират гамәлләре кылырга күбрәк тырышырга кирәк. Әлбәттә, бу дөньяда яшәгәндә дөнья үзенекен ала. Дөнья көн сайын безнең якын тирәбездә. Балалар да дөнья, хатын да дөнья, мал да дөнья, шулай бит эш тә дөнья, йөргән юл да дөнья, бөтенесе дөнья. Һәм инде гел шушы тирәдә әйләнеп йөри, ай вакытта ахиратыбызны онытып та җибәрәбез. Ахиратыбызның төп урын икәнен, һәм инде төп шушы безнең яшәячәк йортыбыз икәнен онытабыз. Шуңа күрә дә ахират турында, мөхтәрәм кардәшләр, искә төшермичә булмый. Инде Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ. Аллаһ Тәгалә әйтә: алар куаналар ди шушы дөнья белән ди, дөнья тормышы белән ди. Бу дөнья тормышы нәрсә соң ул ди? Ахират белән чагыштырганда, ул бер ләззәт кенә, ул бер уен гына, рәхәт кенә ди. Мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче Аллаһ Тәгалә безгә чагыштырып күрсәтә шулай. Дөнья чыннан да хак. Дөнья бар. Дөнья тормышы бар. Ләкин ахират белән чагыштырганда, ул бер рәхәт, мизгел, ләззәт кенә. Үтә дә китә. Әлбәттә, кемдер әйтер, бу дөньяның нинди рәхәте бар инде дип. Дөньяның рәхәте булмаса, без яшәмәс идек. Барбер рәхәте бар шулай. Көн сайын нәрсәдер безне куандыра, нәрсәдер безне сөендерә, ашаган ризыкларыбызның тәмен сизәбез. Балаларыбызны карап куанабыз, шулай бит. Матур кызлар күрсәк, күңелләр күтәрелеп китә әзрәк, шулай бит инде. Шуңа күрә әлбәттә дөньяның матурлыгы бар. Дөньяның матурлыгы күп. Ләкин ул бер ләззәт, бер рәхәт кенә. Ләззәт белән рәхәт алар бетә. Алар узак бармыйлар, һәм узак бара да алмыйлар. Ләззәтнең, рәхәтнең була бер мизгеле. Син аны бер аласың да шулай бит, аннан соң шуның белән бетә ул. Наркотик кебек. Наркотик кулланганда да башта рәхәт кебек. Аннан соң аның рәхәте бетә, аннан соң ул авыруга әйләнә. Аннан соң син аннан котылырга телисең, ләкин инде үзеңгә авыр була. Арак эчкәндә дә шулай. Башта рәхәт кебек шулай бит башта. Аннан соң инде авыруга әйләнгәчтен җылап йөрисең маңкыңа агызып, мин алкаш инде дип, булышыгыз миңа дип. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, дөньяның да шушындый бер ягы бар. Ул да булса, бер мизгелдә рәхәт кенә алып каласың. Ләкин инде бу мизгел бик тиз үтеп китә, һәм кеше хакыйкый тормышка кайта, реаль тормышка кайта. Хакыйкать ул икенче. Хакыйкать ул ахират. Хакыйкать ул ахират, Аллаһ Тәгалә аның кашында да җавап бирү, басып тору, шулай бит. Һәм инде шуның нәтиҗәсендә ала торган җәзабыз. Яки җәннәт, яки җәһәннәм. Шуңа күрә дә менә моның, мөхтәрәм кардәшләр, дөньябызның бер мизгел икәнен безгә бер вакытта да онытырга ярамый. Бу да үтә, бу дөнья гына дип без уйларга тиешбез. Бу дөньядагы рәхәт тә үтә, авырлык та үтә. Чөнки дөнья үзе үтә, дөнья үзе бетә. Шуның өчен дә бер кайчан күңелне төшерергә ярамый, авырлык килгәндә, бу инде гомерлек бетмәс дип. Бер вакытта да күңелне күтәрергә ярамый, рәхәтлек килгәндә. Шулай булыр микән инде бу хәзер гел шулай рәхәттә яшәрмен икән дип. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә менә шулай моны искә төшереп китә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Валлаһи ма дөнья фил ахира." Дөнья ди, валлаһи ди, шушы ахират белән чагыштырганда ди, "Илля мәсәлу ма яҗ'алу ахадукум исбагаху фил ямми фальянзур бима тарҗих." Ул ди, бармагыгызны суга тыккан кебек ди. Суга тыгып карагыз, бармагыгызда күпме су кала ди. Бармагыңны суга тыгып аласың икән, күпме су кала бармагыңда, әзрәк юешләнә ул бармагың синең. Юешләнә. Менә бу дөньяның рәхәте, ахират рәхәтенең шул бер юеше кебек кенә. Ахиратта күпме рәхәт көтә кешене. Бу дөньядагы рәхәткә кеше чыдый алмый кай вакытта, башы китә.
Кара әле ди, дөньяның матурлыгы, малы, шулай бит, һәм башкасы. Кеше башы китә, хыяллана башлый шулай бит. Дөньясын, ахиратын да оныта, бөтен нәрсәсен онытып җибәрә. Ләкин ахиратның рәхәте моны шулай бит артыгы белән алыштыра. Бу дөньяга шуңа күрә алданырга ярамый. Алда сине әле күп нигъмәтләр көтә. Әгәр син бу дөньяга алданып, ахираттан алдагысын онытсаң, оттырасың. Безнең шушы алда көтә торган без зур алтыннар дип күз алдына китерсәк, бу дөнья ул алтынның бер теге генә, тузаны гына шулай. Шуңа күрә дә шушы тузанга алданмыйча, алга юлыңны дәвам итсәң, ахират гомерендә син шушы үзеңнең нигъмәтләреңне, байлыкларыңны ала аласың. Шуңа күрә дә иманлы кешеләр, сахабаларыбыз радиллаһу анһум бер вакытта да шу дөньяга алданмаганнар. Дөнья ләззәтенә алданмаганнар. Дөнья ләззәте бер мизгелдә генә. Чөнки без гынах кылабыз шушы ләззәткә кызыгып, шушы рәхәтлеккә кызыгып. Әгәр гынах ләззәтле булмаса, без аны эшләмәс идек. Шушы ләззәтне кылып алыйк әле, рәхәтен күрик әле дип, без аны эшлибез дә, алдагы ләззәттән мәхрүм калабыз. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, ул дөньяның байлыгы, нигъмәте шушындый бер югышкына кебек бармагында калган ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва иннал җа'илуна ма галейһа сагидан җуруза. Без ди шушы дөньядагы дөньяның җирне, бөтен нәрсәне ди әйләндерербез тузанга, туфракка ди. Без аны юкка чыгарырбыз ди. Демәк, бу дөнья әйбере ул мәңгелек түгел. Менә һәй вакытта архитекторлар була шулай бит, зур йортлар төзеп калырга тырышалар. Изгелекләр кешеләр эшләп калырга тырышалар анда һәм башкасы. Бер заман Калининградта бер юлны җәяләр инде, юл җәяләр. Калининградта асфальт җәяләр, тишелә тагын җәяләр асфальтны. Ул ватылып бетә, тагын җәяләр. Бу проблеманы ничек хәл итәләр Калининградта? Асфальтны тулысын чалып аталар да, немецлар җәйгән ташны калдыралар астында. Брусчатканы. Брусчатка өстенә асфальт җәйгән булганнар коммунистлар. Шул брусчатканы калдыралар, шул килеш. Всё, бернәрсә ремонтлыйсы юк. Калининград, беләсез, шулай бит немецлар шәһәре булган элек. Икенче бөтен сугышыннан соң күчә СССРга. Кеше тырыша мәңгелек эшләргә ди. Шул немецлар аны эшләп куйганнар качандыр, әле дә тора ул. Мәңгелек. Рим империясыннан калган юллар тора. 2000 ел инде ул юлларга, әле һаман тора ул юллар. Европада барган ул юллар һаман сакланганнар, бернәрсә булмаган. Аннан әле дә җөрергә була. Кешеләр тырышалар мәңгелеккә дип нәрсәдер калдырырга, ләкин мәңгелек бу дөньяда бер нәрсә юк. Бу дөньяда озак торган әйберләр дә ахыр чиктә тузанга әйләнәләр. Аллаһ Тәгаләләрне тузанга әйләндерә. Тауларны да, агачларны да, елгаларны да, кеше төзегән әйберләрне дә. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә әйтә: мәңгелек бетми торган әйбер шулай бит ахират кенә ди. Бу дөнья ул шушындый тузанга әйләнә торган бер урын гына ди. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва тазавваду фа инна хайраз зади тақва. Арттырыгыз байлыгыгызны ди, ләкин иң яхшы байлык ул тақвалык ди. Иң яхшы байлык ул тақвалык. Бу аятның бар мөхтәрәм кардәшләр хикмәте дә. Элек кайбер кешеләр хаҗга барганда үзләре белән әйберләр алмаганнар. Үзләре белән әйбер алмаганнар. Һәм үзләре белән ризык та алмагач, бер әйбер алмагач, ул әйберне каян алсыннар алар? Яннарында булган кешеләрдән. Кеше өстенә булар утырганнар дип әйтик инде. Һәм шулай итеп башка кешегә йөк булып барганнар. Аларны ашатырга кирәк, шулай бит, аларны карарга кирәк. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тазавваду". Ягъни үзегез белән алыгыз ди, әйбер ди, кеше өстенә салынып йөрмәгез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бу дөньяда барыбер нәрсәдер эшләргә кирәк. Тик ятып булмый, ахират җитә" дип. Хәзер мин тиз генә үләм дә, тизрәк ахиратка күчәм дип ятырга динебез безгә кушмый. Бу дөньяда без эшләргә дә кирәк, ашарга да, эчәргә дә, гаилә корырга да, бала үстергә дә бөтенсе кирәк. Ләкин онытмаска кирәк: "Фа инна хайраз зади тақва". Иң яхшы запас, иң яхшы җыйган әйбер ул тақвалык. Тақвалыкны җыярга онытмаска кирәк. Шул ук вакытта бу дөньяда кеше өстенә салынып ятмау ул да тақвалык. Ягъни кеше минем өчен эшләсен, кеше миңа бирсен дип кенә яту бу да дөрес түгел. Тақвалык киресенчә кешеләргә мохтаҗ булмау.
Бу аятның хикмәте бик киң. Бар шундый нәрсәләр, мәсәлән, хаҗ вакытында 2 яшькә керергә туры килә, шулай бит. Мин яшьләргә гел әйтәм, хаҗ вакытында әйтәм, максималь күтәрә торган әйбер алмагыз. Яшьләргә әйтәм. Нишләп? Чөнки әйтәм, әбиләр, бабайлар булачак. Коммунистический закалки инде. Алар үзләре күтәрә алмый торган чемоданнар алачаклар. Аныкын да сезгә күтәрергә кирәк. Шуңа күрә үзегез шулай бит инде. Максималь күтәрә торган әйбер алмагыз, запас калдырыгыз. Аларныкын да стерәп йөрисе була. Аларныкын да стерәп йөрергә кирәк. Менә булай кешегә салынып йөрү ул тақвалык түгел. Тақвалык юк монда. Барып шундый кешеләр махсус рәвештә шулай бит күтәрә алмаслык чемоданнар җыялар. 3-5 чемодан шулай. Алар бит инде беләләрне күтәрә алмаячагын. Нәрсәгә битләнәләр? Безгә булышырлар. Безгә булышырлар. Стерәп йөрерләр, күтәреп йөрерләр. Без карт бит инде шулай бит, һәм башкасы. Шуңа күрә дә тақвалык ул кешегә салынып яшәмәүдә. Үз тормышыңны үзең күрә белүдә. Һаман да кешегә барып, ярдәм ит, моны биреп тор, тегеләй итер дип соранып йөрмәүдә, ул да тақвалык икән, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ва ман арада ал-ахирата тарака зинатад дунья." Кем ахиратны теләсә, бу дөнья бизәген калдырыр ди. Дөньядан, мөхтәрәм кардәшләр, аларга кирәк шулай бит иң кирәген. Ләкин дөньяның бизәкләренә омтыла башласаң, ахират онытыла, аңа вакыт калмый. Дөньяның бизәге артыннан кулсаң, вакыт калмый ахират байлыкларына, ахират нигъмәтләренә. Чөнки син эшкә кирип китсәң, көн-төн эштә булачаксың. Көн-төн эштә булачаксың. Синдә зикергә дә вакыт юк, очрашу артыннан очрашу, ниндидер конференциялар, тегесе, монсы шулай бит инде. Бар шундый кешеләр якларга гына кайталар. Кайтып җыгылалар да, күзгә җомалар, тагын ачалар, тагын чыгып китәләр. Көн-төн менә шулай тор. Монда тәһаҗҗүд дә юк, монда бер нәрсә дә юк. Ләкин аларга моның кадәр байлык кирәкме? Юк, кирәк түгел. Ул байлыкларын алар тота алмыйлар хәтта. Рәхәтләнә дә алмыйлар шул байлыклары белән. Вакытлары юк аларның. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, дөньяның әлбәттә бизәге артыннан куа башласаң, син инде ахиратның бизәкләрен, нигъмәтләрен югалта башлыйсың. Ахират байлыгын югалта башлыйсың. Шуның өчен дә монсын да онытмаска кирәк. Кирәген ал, ләкин артык шулай бит инде кирәк түгел. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай әйтә: "Изхад фи дунья юхиббукаллаһ." Бу дөньядан ваз кич, ал сине Аллаһ Тәгалә яратыр ди. Ваз кич дигән, моны аңлатырбыз хәзер. "Вазхад фи ма индан-нас юхиббукан-нас." Һәм кеше кулындагы әйбергә кызыкма, сине кешеләр яратыр ди. Аллаһ Тәгалә яратсын өчен дөньяга кызыгырга кирәкми. Дөньяга аш бүре кебек карарга кирәкми. Минеке дип, алам, табам дип. Аллаһ Тәгалә сине яратыр. Әгәр шулай дөнья артыннан кулмасаң ди. Кеше әйберенә кызыкмасаң, кешенең кесәсендә булган әйбергә, кулындагы әйбергә, яшәгән йортына, йөргән машинасына кызыкмасаң, сине кешеләр яратыр ди. Димәк, син бу кешеләр белән аралашасың, байлыгына кызыгып түгел, аларның үзләре белән аралашасың син. Әгәр дә машиналарына яки башка нигъмәтләренә кызыгып аралашсаң, димәк, бу кеше сиңа кирәк түгел. Хәзер битне егетләр дә шулай кызларын сыныйлар шулай бит. Башта танышканда яхшы иномарка белән булалар, шулай бит танышалар. Аннан соң беренче свиданиягә киләләр берәр инде Жигули белән. Иске белән, әйбер белән, или автобуста киләләр шулай бит. Нәрсәгә сынап карыйлар? Үзенә карыймы бу егетнең, әллә машинасына карыймы? Күп очракта кызлар инде кире борылып китәләр. Ну, бу Мәскәүдә инде, бездә ничектер белмим. Хәзер инде яшь барган сайын онытылган ди нәрсәләр. Бездә ничек соң? Шулай микән, юкмы икән яшьләр? Кызыгалармы машинага бездә юкмы әле? Мин өйләнгән вакытта миңа бер кыз шулай диде. Очрашкан, бер әби таныштырды инде безне, бер апа, менә бер кыз бар, кияүдә түгел, әйдәде ди, танышып кара әле дим, яра, килдем, танышырга. Машина белән килдем инде. Беренче сорау: "Синең квартираң бармы?" Дим, "Юк квартира." Снимай дим, "Миңа квартира белән кирәк, все, алайса булмый, бернәрсә булмый, дим. Бернәрсә булмый, все." Ну. Туры килми шулай. Кем син? Нинди гаиләдән? Ата-анаң кем синең шулай бит? Белемең нинди синең? Ансы кирәкми? Квартираң бармы? Ул бит иләнешкән вакытта, иләнешкәнгә кадәр минем квартирам булса, айрылганда син бит ул квартираны ала алмыйсың. Ул общенажитое имущество түгел, ул минеке генә булып кала ул.
Ул минеке генә булып кала. Әгәр дә ул квартираны миңа бүләк иткән булса әткәниләр, иләнешеп торган вакытта, ул да общий нажитый түгел, ул подарок, ул бүләк. Алда бүленми. Башы эшләми, әзрәк теге юридик яктан слабыйлар. Кызлар кайберләре шулай. Но аларның нәрсәләре бар? Бала табам да алып калам диләр алар. Бала таба да, бала бит шул квартирада тора, анасы бала янында, синнән алимент, тенесенә все, чуки-поки, тормыш бара шулай бит инде. Хәйлә, шундый хәйлә белән. Шундый хәйләләре бар. Монда иләнмәгән җегетләрнең иләнсә дә килмәдер инде хәзер шулай бит. Моны җитәсең аны, тормыш шундый. Кеше малына кызыкмасаң, кеше сине яратыр. Егетнең малына кызыкмасаң, ул сине яратыр. Яраткан егет үзе бик юмарт булыр, сине хөрмәтләр, зурлар, үзе сиңа теләгән әйбереңне алып бирер. Шуңа күрә моны онытмаска кирәк. Нәрсә соң ул? Зөһдөлек, аз-зухд, аскетизм нәрсә соң ул? Галимнәр әйтә, йөрәгеңдә дөньяны тотмау дип беренчеләр әйтә. Ул теге ашамыйча, эчмичә аш килеш йөрү түгел ул. Дөньяга кызыкмау дигән сүз. Йөрәгеңдә дөнья булмау дигән сүз. Дөньяда булган кайгыга, сиңа килгән кайгыга хәсрәтләнмәү, килгән шатлыкка артык куанмау ди. Хасан аль-Басри әйтә, дөньядан ваз кечү, дөньяга кызыкмау, ул күргән бер кеше турында яхшы уйлау ди. Карагыз әле, бу бөтенләй икенче темага кирип китте шулай бит. Ул теге кешенең малына кызыгудан түгел, күргән бер кешегә турында яхшы уйлау. Менә бу була икән дөньяга кызыкмау. Ахират күзлеге белән карап ирисең син, дөнья күзлеге белән түгел. Кешенең акчасы булса да, йорты булса да нәрсә дисең? Бәрәкәтле булсын дисең. Урлаган, талаган, байыган димисең. Бар шундый кешеләр, әгәр дә башкаларны сүгәләр икән бер туктамый, менә бу карак, булса тегесе, булса бу проститутка, фәлән фәсмәтән дип, бар шундый кешеләр, алар гел сүгеп яшиләр башкаларны. Бу нәрсә дигән сүз? Бу кешенең йөрәгендә дөнья. Ни өчен? Ул аларның эшләгән малына, тормышына кызыга. Үзендә булмагач аларны сүгә. Менә хикмәт нәрсәдә? Аларның тормышына кызыга һәм үзендә булмагач аларны сүгеп йөри. Аларга ләгънәт укып йөри. Димәк, үзе малга баткан. Үзенең күңелендә, йөрәгендә мал ул кешенең. Менә хикмәте нәрсәдә, мөхтәрәм кардәшләр, шуңа күрә кешеләр турында яхшы уйлау ди, ул зәһәтлек ди. Шулай ук инде Ахмад ибн Ханбал әйтә, нәрсә соң ул зәһәтлек ди, дөньяга кызыкмау. Киләчәк белән, киләчәк тормышка карата артык өметләреңне багыламау ди. Ягъни киләчәк белән син киләчәктә булай була, моны тизим, мулай итәм, тигеләй итәм дип хыялланмау ди. Менә бу дөньяга артык күңелеңне бәйләмәү. Яшисең шулай бит яшисең. Бүген мөмкинчелек бар, альхамдулилlah, яшисең. Киләчәккә зур артык планнар кыра башласаң, барбер ул планнарың синең нәрсә? Үлем белән киселә. Ауру белән киселә. Берәр проблема чыгуың белән киселә шулай. Бездә дә бит әллә нинди планнар белән йөридек, мобилизация килеп чыкты, бөтен кешенең планнары чәлпәрәмә килде шулай бит. Кеше яңадан тормышка яңача карый башладылар. Бөтенләй яңа күз белән. Бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, ул кешегә әйтә, дөнья белән артык ди, бәйләмәгез ди. Хыялларыгызны ди, теләсәң нәрсә килеп чыгарга мөмкин шулай бит. Тормыш теләсә кайчан, теләсәң ничек үзгәрергә мөмкин ди. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, ахират турында онытмыйча шулай бит дөньяның нәрсә икәнен белеп, аңлап яшәргә кирәк. Иншаллаһ русчада сөйләп китербез. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, у нас скоро Рамазан, иншаллах, осталось чуть больше недели. Поэтому с наступлением Рамазана и вообще, когда человек приступает к каким-либо поклонениям, будь то намаз, садака или еще какие-то поклонения, в первую очередь о чем мы должны думать? В первую очередь мы должны думать об ахирате. Об ахирате. Потому что совершать какие-либо действия в религии только ради Аллаха, только ради Его довольства, это является основой поклонения. Если ты совершаешь что-либо ради этого мира, мирского, чтобы люди видели, или чтобы здоровье поправить, или чтобы тебя похвалили там, или еще что-то, то толку в этих поклонениях нет. Поэтому самое главное, самое первое – это искренность. А искренность как достигается? Твоей крепкой верой в ахират. Когда ты хочешь ахирата больше, чем этого мира. Когда мусульмане воевали с китайцами, китайскому императору доложили. Ну, мы, говорит, воюем
с такими-то людьми, с мусульманами. А кто такие, говорит, мусульмане? Он спрашивает. Дай мне определение. Они не видели до этого мусульман. Мусульмане вообще, когда появились, это было шоком для всего мира. То есть где-то из пустыни пришли люди. Они даже не знали, что там есть жизнь. Или знали, что там живут какие-то отсталые племена. А тут пришли и начали давать им отпор прямо на, так скажем, да, на равных. И вот помощник, визирь императора дал определение мусульманам. Он сказал: они любят смерть больше, чем ты любишь жизнь. Тогда китайский император сказал: тогда, говорит, нам их не победить. Тогда нам их не победить. То есть вот это и есть мусульманин, который любит ахират больше, чем эту жизнь. Соответственно, он готов ради ахирата горы свернуть. Он готов до усталости ног намаз читать, до изнеможения уразу держать, до нищеты садака давать и так далее, и так далее. Только для того, чтобы Аллах Тааля был доволен, и только для того, чтобы в ахирате у него была хорошая жизнь. Но это относится не к нам, альхамдулилля. Да? Мы не такие. Мы садака даем, естественно, там лишние, да? Мы свое не даем, там лишнее, что валяется в кармане. Намаз читаем, когда проблемы возникают. Я имею в виду тахаджуд, нафили там и так далее. Лишний раз 2-3 аяты из Корана почитать, ну, на джумха можем почитать, когда приходишь пораньше, а делать нечего. В телефоне сидеть неудобно. Поэтому берешь Коран и начинаешь читать Коран. Это современный мусульманин. Это, к сожалению, так на самом деле, дорогие друзья. Я не говорю, что я такой, вы такие. Но современные мусульмане такие. Дунья, этот мир, стоит на первом месте. А потом, если останется, то ахират. Если время останется, возможности останутся, силы останутся, то, конечно же, ахират. Мы кто-нибудь ради ахирата до усталости делал какое-либо дело? Как он работал на работе за деньги? Нет. Никто из нас так не делал. Ради ахирата, чтобы он устал, чтобы с мозолями в руках возвращался, с болью в спине, да, как с работы возвращается ради ахирата. Нет, конечно. Если нас позовут куда-нибудь что-то сделать, убрать, прибрать, потаскать, там, мечеть построить, еще что-то там, да, мы, может быть, в воскресенье после 10, когда уже ты выспишься, да, на час съездишь, потому что после там обеда у тебя там планы с ребенком, там туда-сюда, теннис, менис, шменис и тому подобные вещи. Может быть и то еще, если ты не забудешь. Поэтому, дорогие друзья, современные реалии таковы. Поэтому мы должны, конечно же, вспомнить об ахирате. Но, дорогие друзья, естественно, те люди, которые думают только об ахирате, они тоже в убытке, потому что этот мир тоже нам дан не просто так. Пророк Мухаммад ﷺ говорит: «Ман ахабба дуньяху адарра би ахиратихи, ва ман ахабба ахиратаху адарра би дуньяху, фаафиру ма ябка галя ма яфни». Пророк ﷺ говорит: кто любит этот мир, он вредит своему ахирату. Кто любит ахират, имеется в виду только ахират, тот вредит этому своему миру. То есть он не работает, ничего не делает, не развивается. Ему ни бизнеса не надо, ничего не надо. Вот он сегодня сыт, да, все нормально. Ему ничего. Одежду он купил уже там в советское время, много штук, да, и они еще ходят, до смерти хватит, да, и так далее. Поэтому такие люди, говорят, они вредят своему миру, этому миру. А пророк ﷺ сказал: то есть и так надо и в этом мире, и в ахирате, но предпочитать надо что? То, что остается, не исчезает. А что остается? Ахират. То есть, когда ты стараешься, не 50 на 50 даже получается здесь. Этот мир ты обустраиваешь, дом строишь, семью и так далее, дети у тебя, работа, машину покупаешь. Но ахират предпочитай больше. На ахират отправляй больше. Время на ахират оставляй больше, потому что оно вечное, а этот мир уходит. Также Аллах Тааля в Коране говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим. Инна аллазина ла ярджуна ликаана ва раду бил хаяти дунья ва тмаанну биха валлазина хум ан аятина гафилун улаика ма'вахумун нару бима кану яксибун». Аллах Тааля говорит: те, которые, говорит, не желали с нами встречи. А кто не желает встречи с Аллахом? Неверующий. Неверующий, то есть он отказывается, он говорит: Аллаха нет, значит он не хочет с ним встречаться. Например, тебе звонит девушка
и говорит, когда ты купил Range Rover, она тебе позвонила, ты в Инстаграм выложил, она тебе позвонила и говорит, ой, там, по тебе соскучилась, вот ты вспомнила, как нам было хорошо, давай встретимся там туда-сюда, да? Ну, понятно, да? Range Rover твой увидела. Что ты говоришь? Я тебя и знать не хочу. Это что значит? Я с тобой не хочу встречаться. То же самое неверующий человек, он говорит, я не хочу знать Аллаха. Почему? Значит, встречаться с ним он не хочет. Мусульманин верит в Аллаха, хочет встречи с Аллахом. И готовится к этой встрече. А тот просто игнорирует, да? Поэтому, говорит, эти люди, которые не хотят встречи с Аллахом и довольны этим миром, их все устраивает. Мне и так хорошо, нас и здесь неплохо кормят, да? И успокоились на этом, то есть ничего не делают для ахирата. И на наши аяты знамения не обращают внимания, то есть им знамения от Аллаха приходят, напоминания приходят, да? Какие-то знания есть. Уляика ма'вахумун нар, их место в аду. За то, что они делали. За то, что они делали, их место в аду. То есть люди, которые живут только этим миром, забыли об ахирате, что они сделали? Они не грешили. Аллах Та'аля не говорит, что они грешили. Они не верили. В этом мире жили и довольны были только этим миром. Они в аду, все равно в аду. Почему? Потому что они согрешили, самый большой грех сделали. Они своего Создателя не признавали, от него отказывались. Поэтому человек, который не верит в ахират и который не делает ничего ради ахирата, это вот сродни вот этому человеку. Также Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Ад-дунья хульватун хадиратун, фаман ахазаха бихаккихи бурика лаху фиха, ва рубба мутаваддир мутахаввид фима штахат нафсуху, лейса лаху йом аль-киямати илля ан-нар». Пророк саллаллаху алейхи говорит, этот мир, говорит, это мир наслаждения, поле наслаждения, так скажем, да? И кто, говорит, возьмет то, что ему причитается в этом мире, ему будет дан баракат. Как это понять? Возьмет то, что ему причитается. Это здесь с арабского переводится эхазаха бихаккихи. Взял по праву. Имеется в виду халяль заработал. Вот это будет баракат. А кто со своими страстями покусился на то, что у него не было права, то есть он что сделал? Харам. Когда человек делает харам, он покусился на то, на что у него нет права. Например, воровство, да? Нет у тебя права забрать это имущество, а оно кому-то принадлежит другому. Ты забираешь это имущество без права. Или зина, например, ты сделал. У тебя нет права совершать интимную связь, например, с незнакомой женщиной, без никаха. Потому что ты покусился на то, что тебе не причитается. У тебя права на это нет. Убил кого-то, у тебя нет права забирать у него жизнь, например, да? Или ростовщичеством занимаешься, под проценты деньги даешь. У тебя нет права забирать у этого человека больше того, что ты ему дал. То есть, получается, ты хочешь быстренько насладиться этой жизнью или собрать имущество незаконным образом. Совершил грех, это значит совершил что-то незаконное, преступление. И что этому человеку будет? Этому человеку будет огонь в аду. Но первый случай, когда ты взял это с баракатом, то есть когда ты взял по праву, будет баракат. Бурика ляху. Пророк саллаллаху алейхи говорит. Если ты работаешь, Аллах даст баракат в твоей работе. Если ты воруешь, бараката не будет. Бараката не будет. Когда-нибудь либо тебя посадят, либо это имущество у тебя уйдет, заберут, или же ты сам отдашь, чтобы не посадили, или еще там что-то сделали, да? То есть останется только то, что ты работал, что ты заслужил по праву. Оставьте поэтому все эти мечты, когда вы можете, ничего не делая, там много денег заработать. Были, например, у нас пирамиды, финансовые пирамиды, где людям говорили, да, обманули людей, просто обманули, сказали, вкладывайтесь, мы там на бирже зарабатываем, с вами делимся. На самом деле просто
собирали деньги от них и давали другим. Что с ними все равно конец пришел. Пирамиды, они не живут 10, 15, 20, 30 лет там, да? Все заканчивается. Заводы работают. 50 лет, 100 лет заводы могут работать. Работают заводы. Потому что они по праву что-то делают. Незаконные что-то, они долго не живут. Как вот самогонщики там в Америке, да? Или казино у нас и то же самое там в Америке и так далее. Они долго не живут, такие вещи. Быстро поднимают деньги, но потом судебное преследование и тому подобные вещи. Поэтому, дорогие друзья, если ты по праву делаешь что-то, значит Аллах Та'аля даст баракат. Самая главная причина в этом мире, чтобы был баракат, это чтобы это было халяль. По праву, чтобы было это. Не противозаконно, имеется в виду по шариату. Открываешь какой-то бизнес, хочешь баракат и так далее. Иногда мне говорят: хазрят, приедь, пожалуйста, там проблемы у нас на работе. Я говорю: где вы работаете? В банке. Говорят, надо дуга сделать, там Коран почитать, чтобы баракат был у нас, да? Это бесполезно. Это банк. Это бесполезно. Потому что само по себе, то есть это деятельность преступная. Чтобы ты, насколько ты бы там дуга не делал, то есть бараката там не будет. Поэтому есть такой момент, вот Пророк ﷺ нам объяснил смысл бараката. Халяль, пожалуйста, бери. Иногда человек боится, например, когда ему халяль предлагают. Человек работает, например, да, ему говорят: вот есть работа получше. Иди, если есть работа получше. Иди, если это не вредит твоей религии, конечно. Иногда халяль работа тоже вредит религии. То есть ты начинаешь оставлять там религию, да? Пожалуйста, иди. Это улучшение. Это Аллах Та'аля хочет улучшить твою жизнь, это в этом плохого ничего нет. Отказываться тоже нехорошо, когда какой-то большой человек, начальник тебе что-то предлагает, надо соглашаться. Ну, если халяль имеется в виду, иначе обидеться. Если обидеться, все пути тебя перекроют потом. Все пути перекроют, потому что они обидчивые. Когда они что-то предлагают, куда-то зовут, надо обязательно соглашаться. А Аллах Та'аля, он же выше всех начальников. Он видит тебя, например, тоже тебе может предложить. Сказать: вот, милость мою хочу тебе предложить. Побольше денег, чтобы у тебя было. Возможности, чтобы были получше у тебя. Для твоей семьи там и так далее. Поэтому, если есть это халяль, баракат. Также Пророк ﷺ сказал: «Хайру наси мен та'ля умруху ва хасуна амалуху». Лучший из людей тот, у кого длинная жизнь, долгая и хорошие дела. «Ва шарру наси мен та'ля умруху ва са'a амалуху». И худший из людей тот, у кого длинная жизнь долгая, но плохие дела. То есть толку нет от этого человека, от его долгой жизни. Но также пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что у старика не стареет любовь к двум вещам. Это к долгой жизни и к имуществу. Любовь к имуществу. Любовь к долгой жизни и любовь к имуществу. Поэтому с возрастом эти вещи, они не уменьшаются. Становится иногда даже больше или так же. И это постоянно надо контролировать, дорогие друзья, чтобы ты не забыл об ахирате. Сейчас забывают люди об ахирате. 60 лет людям, 70 лет. Очень часто можно видеть таких людей. Ни намаз, ни религии, ничего у них в жизни нет, потому что они даже не надеются даже умереть. Даже не думают об этом. Только-только вот машину обновили, только-только вот стройку закончили. Сейчас жить-то, а? Но Аллах Та'аля вносит свои коррективы. Хочешь, не хочешь, поэтому ахират – это реальность. Надо об этом думать и готовиться. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.